М12 федераль трассасының Татарстандағы участығы түзіліші дәуам ете. Иділ аша көпір салу халетке шетапқа кірді. Түзілішінің ненде өзіншеліклері бар. Елғаның 2 ары қойшан тұташырға мүмкін. Хабаршыбыз білішті. Идел елгасы аша көпір төзелешендә эшләр тәүлек буена алып барыла. Гаять зур 6 трек бастырылган. Алар буенча тип конструкция салына. М12 трассасы 4 полосалы булачак. Төзүчеләр 8нче трекны көпернең гәрәге дип атый. Ул конструкцияләрне таштыра. Күпердәге вакытлыча салынган конструкциядан беренче йөк машиналары төзелешкә материаллар ташый. Беренче күзәтүләр күпернең нык булуын искәртә, ә күпернең гомуми озынлыгы 3 чакрым. Сама идея строительства. Идел аша көпір салу технологиясы Кырымда сыналды инде. Чыдамлы нык. Бу шуның охшаш варианты булырга тиеш. Идел аша көпір М12 участогының Татарстандагы төп корылмасы. Эшләр параллель рәвештә барлык федераль трассада алып барыла. Республикада трассаның озынлыгы 142 чакрым. Уң як ярда кичерәк калкулык бар. Анда даими мониторинг алып барыла. Язгы ташу вакытында ярның ишелү очрагында күзәттек. Бер ара төзелешне туктатып торырга да мәҗбүр булдык. Хәзер бу урында куркыныч күрмәйбез. М12 трассасының бер өлеше урман аша узу сәбәпле экологлар таләбе буенча кыргый хайваннар өчен күчеш урыннары калдырыла. Киләчәктә анда агачлар утыртырга җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.